Яңалыклар чыгарылышы үзешен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алгатыба кайбер темалар турында кыскача. Ат чабышлары Абсолют Батыр исеме өчен көрәш татар эстрадасы йолдызларынан концерт ярыш юлында Сабан туйны билгеләп үттеләр. Эссе төркеме Эльмира Нагыймова Айфара Сабан туйның кичке программасының хедлайнеры кем булды? Инде җиләк җимеш өлгерә башлады. Шулары бакча җиләге һәм зелпенең беренче уңышын җыйды. Алар белдергәнчә, узган ел белән чагыштырганда, быел җиләк әзрәк. Алар моны һава шартлары белән бәйли. Салкын апрель һәм яңгырлар, ләкин май җылы булу сәбәпле җиләкләр вакытыннан аз гына иртәрәк өлгергән. Бакчачылар үзләреннән артып калганын белән урам базарларында сәүдә итә. Җиләк күпмегә төшә? Хәбәрчебез белде. Алексей Попов белдергәнчә, яхшы уңыш алу өчен дөрес су сибәргә кирәк. Бу эш иртәнге сәгать 10-нан соң булмаска һәм 18 сәгатьтән соң иртә булмаска тиеш. Бакчачы инде бу елга беренче җиләкне җыярга өлгергән, артып калганын ул урам базарында сата. Клубнику вместе с ведерком за 1700. Бакчачылар сүзләренчә, быел җиләкләр иртәрәк пешкән, алар моны май аенда суыклар булмау белән бәйләп аңлата. Вакытлы базарларда төрлесен табарга була. Ул иң иртә өлгерә торган җиләк, ләкин бакча җиләгенә караганда аның популярлыгы кимрәк. У меня даренка сорт, ранний, 200 рублей стаканчик стоит. Кайбер бакчачылар инде уңыш я, икенчеләре үсентеләр алуны дәвам итә. Сатучылар сүзләренчә, кыяр, помидор һәм бурычка ихтыяҗ әле дә бар. Әмма күпчелек бакчачылар инде үсентеләрне утыртты, шуңа күрә бәяләр 20-30 сумга төшкән. Помидоры, если были в начале сезона 90, сейчас они стоят 60 рублей. Рассада заканчивается уже у меня. Цены на снижение пошли, но я в этом году добавила, потому что семена дорогие, земля, все, а чего дешевые, все подорожало, но в данный момент у меня по 50 рублей рассада. Бакчачылар белдергәнчә, быел алар крыжовня һәм кура җиләгенең мул уңышына исәп тота. Карлыган узган елга караганда әзрәк булырга мөмкин ди алар. Шулай ук черешня һәм чия да быел әзрәк булыр дип көтелә. Лилия Гатина, Яна Вальзу, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Ат чабышлары Абсолют Батыр исеме өчен көрәш татар эстрадасы йолдызларынан концерт. Ярыш юлда Сабан туйны билгеләп үттеләр. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен нинди программа әзерләнде һәм кемнең Абсолют Батыр калуы турында алдагы минутларда сөйләрбез. Assalamu alaykum, саулармысыз? Бәйрәм кунакларын Сабан туй гүзәлләре, шәкшәр һәм түбәтәйләр белән каршы алды. Деревенька дип аталган кечкенә майданчыкта бүләк җыюның борынгы юласын күрсәттеләр. Сабан туена кылга башына куярга яшь әтәш. Моннан тыш кунакларга татар көн күреше атмосферасын тыю мөмкинлеге тудырылды. Себеркенә гадәттә җәйнең уртасындарак җыялар. Аның инде дөрес ботакларын кисеп алып, аннарысын бер-берсенә килештереп итеп яткыралар да һәм бәйләп куялар. Пул тегермәне татарча. Ярма яру машинасы. Менә бу шундый ярмадан или будайдан, шундый ун кебек килеп чыга инде бутка пешерергә була. Сабан туйның спорт программасы 3 локациядә оештырылган иде. Юрбуй паркының кече майданчыгында, Кият майданчыгында 13 яшькә кадәрге яшүсмерләр арасында милли көрәш буенча балалар уеннары һәм ярышлары узды. Театральләштерелгән тамашадан тыш бәйрәм кунаклары өчен сынаулар да әзерләнде. Анары кунаклары майданга төштеләр, анда Татарстанда эшләнгән техника күргәзмәсе әзерләнгән иде. Сами же их строим, сами же на них выступаем. Здесь все ручная разборка. Майдан алдында оештыручылар зур театральләштерелгән программа әзерләгән иде. Шоулы ничектә тормышны яшәүнең кадерен белеп һәм ирешкән кичкенә генә уңышка да сөенә белеп, үз алларына шундый излекле бурычлар куеп, тәвәккәл шул вакыташлекле кыю халык булып яши белә. Менә бу мотор яшәү үрнәген без бөтен республикабызның яки хәтта бөтен илебез күләмендә дә шулай мотор итеп күрәсе килә. Кадерле дуслар, Сабан туй һәр йортка шатлык, муллык, иминлек, туганнарыгыз, якыннарыгыз белән очрашулар алып килсен. Бәйрәм белән Сабан туй мөбарәк булсын. Алдынгыларга лаеклы бүләкләр тапшырылды. Төштән соң халык уеннарына старт бирделәр. Ел сайын киләбез Сабан туйга, көтеп алабыз бу бәйрәмне.
Кичке таба Абсолют Батыр титулы үшін көрәш башланды. Зор исемле көрәшчеләр җыелды. Мусин Булатлар, Тугатуллин Илмирлар, үзебезнең Габдрашидов Азат, Илдар Хамитов, Гилетдиновлар көрәшә. Шуңа көрәш бик кискен булачак. Финал ярышларында Азат Габдрашитов һәм Илдар Хамитов очрашты. Азат Габдрашитов җиңү яулады. Мэр кулыннан ул автомобиль ачкычларын шулай ук тәкә алды. Ничек әзерләндем, шулай килеп чыкты. Ничек планировал, шулай эшләдем. Планнар бар иде, планнарны эшләдек, җиңдем. Әзерләндем быел шулай ук көнгә 3 тапкыр авыр булды, травмалар булды. Но Аллага шөкер, Сабантуйга төзәлеп беттем. Азат Габдрашитов көрәш буенча спорт мастера, Россия һәм дөнья чемпионы, БРИКС илләре уеннары җиңүчесе. Спортчы узган ел Батыр титулын алган иде инде. Һәм хәзер ярчылы Сабантуйның 2нче тапкыр батыры булып бу исемне кабат раслады. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Майданда бәйрәм татар эстрадасы артистларынан концерт программасы белән дәвам итте. Кичәнең хедлайнеры Татарстан Республикасының халык артисты Гүзәл Уразова булды. Шулы халкы һәм шәһәр кунакларын нинди сюрпризлар көткәнен алга таба сөйләрбез. Күңел радиосы концерты Сабантуйның кичке өлешенең күркәм традициясенә үрелде. Шулы халкы һәм шәһәр кунаклары йолдызларны түземсезлек белән көттеләр. Үзләренең хитларын Алмаз һәм Айдар Юнусовлар, Сі төркеме Эльмира Нагыймова һәм легендар Айфара төркеме башкарды. Артистлар үзләре дә тамашачылар белән очрашуны түземсезлек белән көткән. Шулы халкы үзенең энергетикасы һәм кунакчылыгы белән аерылып тора ди алар. Сабантуйларда ни өчен яратам? Әлбәттә, тамашачылар белән тагын бер тапкыр очрашу. Әлбәттә, үзебезнең тамашачы яратып өлгергән җырларыбызны җырлыйбыз. Үзебез ул җырларны беләсе килмәсә дә, тамашачы сорау буенча һаман ук шул 18 ел җырлаган җырларны, телешендә булган җырларны әлбәттә инде башкарабыз. Мин шалгыны яратам һәм менә ошо күп ел монда чыгыш ясыйм. Шуңа күрә мин кылышамадым һәм мәхәббәт белән эшләдем. Хәтта һава торыш үзгәрешләре дә тамашачыларны куркытмады. Алар татар эстрадасы артистлары белән яраткан хитларын иртәнгә кадәр җырларга әзер иде. Татар кызына сокланып Кичәнең хедлайнеры Татарстан Республикасының халык артисты Гүзәл Уразова булды. Шаллы Сабантуйы дөньядагы иң зур масштаблы Сабантуйы. Белсеннәр бөтен дөнья, монда 100 меңнән артык халык җыела һәр ел сайын. Мин беләм аны. Искиткеч шаллы. Монда бер инде яңгырлар да таш яуса да, шаллы Сабантуй ул шаллы Сабантуй булып кала. Без бик шатбыз. Рәхмәт яусын. Инде безне чакырып, шулай зурлап кунак иткәнегез өчен шундый 400 еллык юбилейга һәм дә инде Камазның 50 еллыгы икән. Бу чын мәгънәсендә зур бәйрәмгә чакырганыгыз өчен бик зур рәхмәт шаллылар. Сабантуй бәйрәм салюты белән тәмамланды. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Фигурга зарарсыз һәм организмга файдалы мондый продукция Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә тәкъдим ителә. Ирак көнчыгыш затлы ризыкларын Грин Сәүдә үзәгендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Киру Вахидов проспекты ягыннан. Җәй көн авыр ризык ашыйсы килми. Камчатка балыгы һәм улдыгы нәкъ менә шундый очракка Ирак көнчыгыш затлы ризыклары җиңелчә туклану өчен туры киләчәк. Бу тәмле, туклыклы, тагыналар аксымга бай, тиз үзләштерелә һәм авырлык тойгысы тудырмый. Ярминкә күргәзмәдә зур сайлап алу мөмкинлеге бары балыкның 35тән артык төре. Майлы балык, омуль, тунец, палтус һәм Сулейман балыгы. Привезли вам всеми любимый королевский лосось, очень вкусная дикая рыба, она богата витаминами, микроэлементами, очень вкусная. Всем рекомендую детишкам, беременным. Смотрите, как она лоснится. Это натуральный рыбий жир, омега-3, омега-6. Камчатка балыгы һәм улдыгы фигурага да зыян китермәячәк. Ирак көнчыгыш затлы ризыкларында витаминнар да күп. Шуңа күрә алар көне буена җитәрлек энергия бирә һәм яхшы кәеф бүләк итә. Ярминкә күргәзмәсенең даими сатып алучылары да күп. Тәмле булды, шундый әйбәт, йомшак. Без үзебез Әҗмәкәй дигән авылда торабыз.
Телевизордан көрдік та рекламаны, шушы магазинна нетіп балық алырға келдік. Ізлеп балық, тәмлі балық алырға келдік. Балық тәмлі, шуның үшін келебіз инде. Кабымлыклар бутерброд кызыл олдык үстәсен күпкә тәмлерәк һәм файдалырак булачак һәр бер төкле шома белән тозлы һәм бик тәмле. Барысы да Камчатка балыгы һәм олдыгы ярминкә күргәзмәсендә сатып алырга мөмкин. Грин сәүдә үзәгенә 20 июньгә кадәр килегез. Киру Вахитов проспекты ягыннан 1-нче кат. Моннан да шәгәрсез Валет Union кушымтасын күчереп алсагыз һәм лояль клиент булсагыз, сатып алудан 5% ташлама алачаксыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булагыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 15 по 20 июня. ТЦ Грин. Центральный вход. Остановка Глобус. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.